Баршагыз белән дә исәнләшәбез, хөрмәтле караучыларыбыз. Сәлам, баршагызга да. Ассаламу алейкумнар. Һәммәгезгә дә. Кем язганы монда? Соленка Info дигән әйме басмасы мәгълүматына караганда, Алла Пугачеваның иҗаты барлык ТВ һәм радиостанцияләрдә тыелган. Мөгаен җырчының тәнкыйтьчеләренә атап язылган соңгы постында ул аларны халыклар һәм куллар белән чагыштыра. Менә һәм инде аннан тыш тагын беләсеңме, кемнең җырларын тыйдылар. Шулай ук тыюга эләккән артистлар монда Валерий Меладзе һәм аның композитор абыйсы Константин Меладзе. Аларның Полина Гагарина, Ани Лорак, Виагра, Трекмы һәм башка коллективлар белән башкаручылар өчен язылган җырлары радиостанцияләрдән юкка чыккан, тыелган. Интернет киңлекләрендә бар инде алаймы? Ничек бәйтик карале. Дөресен генә әйткәндә, мин соң арада гомумән җырлар тыңлаганым юк. Син тыңлап кара әле. Син тыңлап кара. Эзләгәнем дә юк. Син тыңлап кара. Шундый тигәне, җиңелчә генә җырлар. Юатыр өчен күңелеңне. Әзгенә генә җиңел булып Җырлар китте. тыңламыйм мин, Роберт. Җыр керсен күңелгә һәм калсын гомердә. Менә мин синнән сорыйм, турыдан-туры, син Пугачеваның җырларын тыңлыйсыңмы? Шуймы сиңа аның җырлары? Радиодан тыңлаганда эләксә инде, радио тыңлаганда эләксә тыңлыйдым. Теге ул җырлый башлауга сүндереп куйган гадәтем юк ди. Мин дә шулай. Җырлар шуй. Телевидениедан теге клипларын, я элеккеге чыгышларын карасганда да инде теге кызыксынып карыйсың бит. Әле 10 ел элек булган икән бу, хәзер Пугачев башка төрле инде дип әйме, 20 ел элек булган икән бит бу. Без бит аларның җырларында үстек, ни дисәң дә. Без аларның нинди икәнен күреп үстек. Теге җырларын яттан белмәсәк тә, Роберт, мин теге үзем өчен әйтәм диме, җырларын яттан белмәсәк тә, ләкин без аларның бүтән җырларын яттан белмәсәк тә, кайбер җырларын яттан беләбез хәтта. Шуңа күрә Алла Борисовнаның җырлары бу теге ничектер сәнгатьне тою кебек булып чыга бит инде шулай. Мин дә шулай дип уйлыйм. Алла Борисовнаның җырлары барыбер күңелдә калачак. Бездә бит инде хәзер чит ил җиһазларын тыйдылар, Россиягә кертүне дә, бит. Хәзерге булган җиһазларны күпмедер эшләячәк тә, әле аларга бит әле теге ремонт кебек әйберләр дә кирәк, ансы менә ремонт ясый алырлармы, юкмы, бусы инде икенче мәсьәләме. Ләкин менә бездә шул көнбатыш җиһазлары кытлыгы сәбәпле, гомумән Россия күләмендә типографияләр туктарга мөмкин дигән хәбәр. Ишеттем мин, әйме? Кытай белән Һиндстан җитештерүчеләре кирәк яракларны дип әйтгәндә, әйме, тулы күләмдә җитештерә алмый икән безнең өчен. Компонентларны әйме. Алар безгә бик үк туры килеп бетми икән. Шуңа күрә менә типографияләр тукталу куркынычы бар дигән. Аны мин ишеттем күптәннән үк. Шул менә санкцияларны кертә башлаганнан. Кагаз проблемасы туу белән шундый сүзләр йөри башлаган иде. Хәзер инде менә монда кагаз гына түгел, гомумән. Юк, мин аны баштан ук ишеттем, башта кагаз диделәр. Мин аны махсус белгечләр шулай дип әйтте. Юрадылар, әйме? Шулай дип әйтик, чөнки башта кагаз җитмәячәк, соңыннан әлеге машиналарны, әлеге станокларны ремонтлар өчен төрле компонентлар җитеп бетмәячәк диделәр. Әле алай гына соңыннан беләсеңме нәрсә дип әйттеләр? Соңыннан киләчәктә, әгәр дә шул запас частьләр җитмәсә, 2 станоктан бер станок ясыйбыз диделәр. Ясый алырлармы икән? Ясый алырлар. Шулай ук беләсеңме нәрсәгә тагын кагыла әлеге вазгыять? Самолетлар җитештерүчеләр шулай дигән. Монда бер самолеттан 2 самолет ясыйбыз дигән фаразлар ишеттем мин. Менә шундыйрак яңалыклар. Санкциялар гомумән тормышыбызны әзгенә юктыкта безгә менә гади халыкка санкцияның тиеше бармы? Менә гомумән син аны сиздеңме үзең? Юк, Роберт, ул ничек сизелмәсен инде. Менә көнкүреш товарлары алганда да син инде күрәсең. Чит илдән кертелә торган товарларның кайберләре инде хәзер юк. Я аларның бәясе бермә-бер артты. Бермә-бер артты. Беләсезме? Менә мәсәлән 160 сумга алына торган, белмим анда мәсәлән, ниндидер бер әйбер, хәзер әйме, ул бер көнне күрдем 420 сум. Килешәм, мин дөрес җиргә кирип китмәдем. Кичәле мин шулай хәләл эшфәтеннән сорадым. Әйтәм, кайнак китәсең, идәгәйме? Магазинга бер тапкыр барып кайту, беләсеңме ничә сум калдырасың син анда дидем. Мин шуны уйлап карадым, бәтә чыннан да шулай бит. Россиядә мобилизациядән качып йөргән өчен беренче җинаять эше кузгатылган.
Пензада ашны Җинаят кодексының 328 маддәсе буенча Заречный районнары тикшерү бүлеге тикшерәйме? Шикләнүчене ОМОН тоткарлаган, ул икенче тәүлек вакытлыча тоту изоляторында, ягъни ИВС-та инде. Иратка 32 яшь, һәм менә шушындый менә хәлләр. Һәм инде беләсең нәрсә дип ишеттем мин аны. Юк, аны җибәрәләр түгелме? Җибәрделәр. Җибәргәннәр. Бу законсыз тоткарлау дигән әйбер, һәм аны әлегә җибәреп тордылар. Ләкин эш дәвам итә. Әлеге эш әле туктамаган. Нәрсә булып бетер микән белмим. Мин әйтәсе килгән сүз хәзер мобилизациягә кагылмыймы, ләкин бездә бер ябылабыз, аннары калабыз, аннары соң Россиядәге кешеләргә калдырабыз дип сөйләделәр бит инде безнең теге оби кибетләрен, әйме? Хәзер ул оби кибеттә оби дип аталмаячак икән, аның исеме үзгәртеләчәк икән дигән. Әби. Әби дип түгел икән шул менә. Я хобби дип атала икән, я оби тагын бер бахариф кыстыралар. Хобби? Я хобби, я оби. Ике Б. Хобби турында сорыйсың минем хобби турында. Минем хобби турында. Тамисаңа кибетнең исеме турында икән. Гафу, әйдә алды. Һәм менә бу ребрендинг инде, әйме, бу мәҗбүри адым ди. Моны инде шит ил хуҗаларыннан безнекеләр шушы кибетләрне үзләренә алганнан соң алар исемен үзгәртергә тиешләр икән канун буенча. Менә шул. Беренчеләрдән бул вкусный точка. Икенче бул хобби. Хоббига да чират җитте. Әби, миннән татарча әби булып калган. Син минем хоббине сорыйсыңмы соң алай булай? Нинди соң синең хобби? Мин беләм бит аны. Мин сүгенергә яратам. Син сүгенергә яратасың, аннан соң син бокс белән шөгыльләнергә яратасың. Шушы ике хоббиеңнең кайсысы иң яратканы? Сүгенергә яратам все-таки. Менә социаль челтәрләрне алып бару дәвам итә бит инде хәзер, әйме? Блогерларыбыз да безнең, җырчыларыбыз да, артистларыбыз да социаль челтәрләрен алып баралар. Мин белгәнеңчә инде бик күптәннән чыкканым. Бик актив алып баралар. Бик бер нәрсә куйганым юк дип әйтсәм була инде, әйме? Гәрчә ниндидер кызыклы чаралар булып торган очракта да. Син белгәнемчә алып барасың Instagramны. Азмы, күпме барыбер? Чыгарам инде шундай. Ара-тирә. Бер атна булсын анда, бер 3-4 көн микән. Менә синеңчә хәзерге вакытта Instagram алып бару кирәкме һәм кирәк икән элеккечә дәрәҗәдә булырга тиешме ул? Әллә тыелган оешманы дип өстәп куеле. Instagram тыелган оешманы алып бару элеккечә булырга тиешме? Юк, монда ВКонтакте турында да сүз бар, әйме? Гомумән башка социаль челтәрләр. Менә аларны алып бару тиешлеме? Һәм аны алып барырсак та нинди дәрәҗәдә алып барылырга тиеш ул? Элеккечә биеп җырлап, элеккечә булсын. Һәрбер син блогер турында әйтәсеңдер бит инде. Юк, блогерларга гомумән гади кеше турында инде. Гомумән алып баручы кеше менә. Постлар чыгарга тиеш. Нинди эме пост? Теге күңел күтәрә моланда, теге фәлсәфи пост молайма, алар үзләре хәл итәләр. Аңлыйсыңмы син? Вазгыятькә карап, бу минемчә. Синеңчә менә шушы вазгыятьтә кемнеңдер анда Instagramда шын күңелдән биеп җырлап йөрүен кую дөресме? Әгәр дә кеше куя бит инде, үзенең теге менә халәтен күрсәтә бит. Нишләп күрсәтмәсен? Ул бит үзенең менә шул вакытта булган кәеф. Яхшы, бу гадәти кеше турында сүз бара. Мәсәлән, безнең шул ук блогерлар. Хәерле көннәр, ничек хәлләрегез дип сорау килешлеме хәзер Instagramда? Юк, бу инде сез әллә кая кирип китәсез. Андый сораулар бирергә тиешле. Юк, әлбәттә тиешле. Тамашачысы белән, язылучылары белән аралаша. Кимдер аңа сәлам дип җавап бирәме? Юк, шулай чыннан да. Кимдер син нәрсә резме? Безнең кайф мендирәк төшенкерәк әйме. Кимдер белмисең бу син нәрсәләр барасын дөньяларда әйме, андый сораулар бирмә. Кимдер яза аңа. Бу беләсең нәрсә? Бу фидбэк. Бу обратная связь. Ул булсын дип уйлыйм мин, әйме, ләкин ул шамасы белән. Шама белән булырга тиеш. Ул безнең хәзерге вазгыятькә, хәзерге чын барлыкка ничек тә булса яраклашырга тиештер дип уйлыйм мин аны. Ул бит нәкъ элеккечә кебек барылса, бу бит инде без хәзер чын барлыкны не принимаем дигән сүз кебек булып чыга бит. Кемнеңдер Гүзәл, син беләсең ничегрәк килеп чыкты бу белән? Син имеш син психолог янына килгәнсең.
Бушулары мен айтам гүзел болсын өлішчә болсын gözüm. Yok, şuna birde tigi külkeyi bir tugul Yok, külke tugul ya. Ярый, ассаламу алейкум жамағат. Соқлағыз сөзіңізді зинақарлар үшін. Келесі шырашуларға қадар сау болып тұрыңыз.